турында сүз бара, чөнки закат бит инде ул ислам динендә мөселманнар өчен исламның 5 баганасының берсе. Һәм шуңа күрә дә һичшиксез мөселман кеше әлбәттә закат түләргә тиеш. Шуңа күрә дә бүгенге көндә менә закатның әһәмиятен аңлату гына түгел, закатны җыю гына да түгел, аны дөрес файдалану проблемасы бар. Менә әлбәттә аның тарихын да өйрәнергә кирәк инде, чөнки революция кадәр дә проблеманы татар дин әһелләре дә шактый күтәргәннәр, чөнки менә 18 гасырда дини нәзарәт оешкач, ул проблемалар барсы да килеп чыга. Хәйрия фондларын оештыру, хәйрия фондларын оештырганнан соң аңар вакыфларны тапшыра башлыйлар, ләкин вакыфларны тапшыралар, ул вакыфлар белән идарә итү механизмы булмаган. Ул Шәһабетдин Мәрҗани беренче вакыфлар, мәсәлән, 1830 еллардан барлыкка килә. Шәһабетдин Мәрҗани ашыны менә әтиләре, байлар вакыф дип безгә йортлар калдырганнар иде, ләкин аларның балалары ул вакыф буенча калдырылган миллектән дин әһелләре өчен, мәдрәсәләр өчен аны файдаланмыйлар дип зарлана. Димәк, ул механизмда булмаган. Аннан соң 20 гасыр башында менә татар зыялылары, дин әһелләре менә закатны файдалану проблемасында күтәреп чыгалар. Чөнки бер яктан закатны бирергә кирәк, ләкин закатның иң мөһим бер принциплары аны инде оешмаларга түгел, шәхсән кешеләргә өләшергә кирәк. Шул вакытта татарлар арасында бик күп ярлыларга ярдәм итү җәмгыятьләре барлыкка килә. Бер яктан ярдәм итү җәмгыятьләре бар, ләкин шул вакытта закатны ул җәмгыятьләргә бирергә ярамый. Закат үзенең юлы белән китә тора, бу инде оешмалар үзләре шулай ук акча табып яшәргә тиеш булалар. Һәм шуңа күрә инде Габдулла Бугай, Апанаев кебек инде алдынгы карашлы дин әһелләре менә шушы закатны чын мәгънәсендә тормышка ашыру өчен аны шушы оешмалар аша таратырга кирәк дигән фикерне инде беренче планга чыгаралар.